oyakinlar olib keldi. Bizim bütün produksiya so'riq jinidan. Biz shuabız. Şuna ko'ra bizning etiklarimiz chista, motor bular. Bunda Tatar otары ясалган елдагы шәбезендә килеп үзебезнең оешмалар белән оешмаларыбызны күрсәтәбез. Бу безнең өчен бик зур мәртәбә, чөнки без үзебезнең эшчәнлегебезне күрсәтә алабыз, үзебезнең завод фабрикаларыбызны күрсәтә алабыз. Монда татар халкының гореф-гадәтләрен күрсәтәбез, музей белән ничек итеп яшәгәннәр, шулай ук татар халкының иң яраткан ризыкларының берсе коймак белән кешеләрне килгән кунакларны сыйлыйбыз. Безнең булып үтте, район үзәгендә булды. Без инде Пермь өлкәсендә бөтен дөнья татар авыл сабантуйлары үткәреп бик зур бәя алып кайттык. Инде менә бүген дә генә Рөстәм Галич безнең рәисебез килеп безгә зур бәя биреп китте. Без менә бөтен республика күләм, бөтен кешеләр шатлатты. Чынлап та ничек итеп инде 500 тонна сөт савырга була дип инде хәтерләсәгез, аның 200 тоннасына да инде Күпмара районы беренчеләрдән булып чыккач, ул вакытта инде бигрәк мөкәммәл киткәннәр иде. Күп кенә халык планы икән, 500 тоннасына да шатлатканнар иде. 400 инде 500-нә бигрәк тәгән. Бөтен җирдә инде Күпмара рекорд рекордсменнар дип әйтәләр Күпмарабызны. Безнең моның өчен безнең авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә кабат бик зур рәхмәт, төрле кешеләргә бик зур рәхмәт. Аның артында инде аны әйтергә генә җиңел 500 тонна дип, аның артында бик зур хезмәт ята. Birga turup çarasına çakırdılar şunda Kukmara rayonuna. Çara bir kumullu oldu. Bir aybat itip uyuşturganlar, bir kumullu konsert turnirler bilen, şüskelleri bilen, kutlavlar bilen, zor bilekler kapışırdılar. Bir koşada bir kumullu oldu. Bir zor rahmet. Birbirini hürmet edip, birbirinin sözünü tınlap, anlaşıp yaşasan, sabır bulsan, bu 50 yaşat 70 yılda ömrün kadar tane ömür bilse 80 yıl yaşadılar. İşlerge mine hazırında Grozanski bırakılığına yaşadılar. Ondilarını biz toplamayız. 3 balamız var. Üçüsü de nikahlanıp, üçer balalarda terbiyelep üstüreler unutlarımız var, altınlarımız var. Bir kumullu yaşayız, vaktan sayın koytalar, tellerimizi bilirler, buluşalar. Bir refer, bir kumullu Allah'a şükür.